Әссәламәгаләйкүм, дуслар! Безнең тапшыруыбызга рәхим итегез. Бүген бездә кунакта Зиннур һәм дә инде Сөләйман. Урыннарыгызга җайлы итеп утырдыгызмы? Алайса, башлыйбыз. Балалар, безгә яңа кунак килгән. Сәлам, син кем? Сәлам, мин куян. Пчи! Балалар, куян үзен дөрес тотамы ул? Юк, әлбәттә, дөрес тотмый. Төчкергәндә, йөткергәндә авызын һәм борынын кулъяулык белән ябырга тиеш ул. Мин үземнең кулъяулыгымны югалттым. Нишләргә инде хәзер? Борчылма, куян, без сиңа ярдәм итәрбез. Ярдәм итәбезме? Әйе. Әйдә әле, Сөләйман, кулъяулыкны алып бир әле. Ә чирле кеше икенче кешеләргә зарарлык китерә аламы ул? Куянкай, хәзер без сиңа барысын да аңлатырбыз. Чирле кешедән зарарлы микроблар сәламәт кешегә күчә шул. Күбәя һәм дә инде сәламәт кеше аннары чирли башлый. Менә ни өчен авыз белән борынны япмыйча төчкерергә ярамый икәнен белдең инде хәзер. Шулай бит, куянкай? Әйе. Ой, менә ни өчен борынны һәм авызны кулъяулык белән ябырга кирәк икәнен мин аңладым. Ә тагы нишләргә кирәк? Кулларны җуырга. Әйе, Зиннур, дөрес. Сөләйман, тагы нишләргә кирәк? Куянга аңлатып кит әле. Әйе, әлбәттә, бүлмәне дә җилләтергә кирәк. Һәм дә инде микроблар витаминнардан куркалар. Шуңа күрә безгә бик күп яшелчәләрне тәмләп-тәмләп ашарга кирәк икән. Күбрәк саф һавада һәм дә инде спорт белән шөгыльләнергә кирәк, куянкай. Инде мин хәзер аңладым, ничек итеп микробларга каршы көрәшергә кирәк икәнен. Рәхмәт, балалар, сезгә. Ә мин кайчан терелермен икән соң? Чирләгән кеше чирнең үзе киткәнен көтеп ятарга тиеш түгел. Ә ничек дәваланырга? Эх, борчылма, куянкай. Балалар белән без сиңа ярдәм итәрбез. Акыллыларым, сез нинди киңәшләр бирер идегез? Дару эчергә, градусник куярга, су күбрәк эчергә, тагы зарядка ясарга. Менә шуларны инде, куянкаем, син эшләсәң, хәзер үк дәваланырсың. Балалар, ә тәмсез дару эчергә кирәкме? Мин аларны шундый яратмыйм. Тәтием, хәлең авыр булса, эчәсе була инде. Вакытында дәваланмасаң, хастаханәгә барасы була бит. Әйдә әле менә син бу баллы микстураны эчеп кара. Ә мин сезгә дарулар тарихын сөйләп китермен. Дуслар, һәр урамда сез даруханә таба аласыз. Шулай бит? Әйе, төрле авырулардан дарулар шунда сатыла инде. Беренче даруханәләр 1000 ел элек Багдадта эшли башлаганнар. Аларның еш кына Аль-Мухтасиб дигән тикшерүчеләр тикшереп торганнар. Даруларны дөрес итеп үлчәү, кешеләрне алдаламасыннар өчен карап йөргәннәр икән. Галимнәр медицина һәм химияне бик яхшы өйрәнеп, беренче даруларны чыгара башлаганнар. Бик күп эшләр язылган булган. Аль-Бируни исемле галим фармакология буенча китап та язган. Беренче булып даруларны алфавит буенча бер исемлектә төзегән. Ас-Захрави беренче булып даруларны дистилляция аша ясый башлаган. Балалар, сез дару эчкәндә күргәнегез бардыр инде. Кайбер пилюля тышлык эчендә була. Моны даруны йоту җиңелрәк булсын өчен уйлап чыгарганнар. Аль-Кинди даруларның дөрес куллануын керткән. Ибн Аль байтар үләннәр буенча иң зур энциклопедия язган икән. Анда 3000 нән артык үсемлекне тасвирланган. Күрәсезме, ул вакытта нинди акыллы кешеләр яшәгән? Менә шулай итеп мөселман фармацевтикасы барлыкка килгән инде. Фармацевтика дару чараларын табу, саклау, тарату белән бәйле фән. Рәхмәт сиңа, апа. Хәзер инде минем кәефем дә яхшырды, көч тә миңа керде. Зур үс акыллым. Дуслар, безгә күгәрчен хат алып килгән икән. Анда нәрсә язылган икән? Сөләйман алып бир әле хатны. Анда нәрсә язылган икән, дуслар? Әйдәгез әле ачып укып алыйк. Зиннур тотып тор әле. Хәзер без сезнең белән укыйбыз. Нәрсәләр язылган икән анда? Исәнмесез, балалар. Африкада маймыллар авырыйлар. Аларга дәваланыр өчен бер атна эчендә дарулар илтергә кирәк. Маймыллар иленә җитү өчен Бармалей биремнәре аша үтергә кирәк. Сезнең ярдәмгә ышанып калам. Доктор Айболит. Хм. Нишләргә икән, дусларым? Әйдәгез әле уйлап карыйк әле сезнең белән. Балалар, даруларны бер атна эчендә илтеп бирергә кирәк икән диелгән. Кем әйтә, бер атнада ничә көн бар икән? Әйдә әле, Зиннур. Җиде. Әйе, бер атнада 7 көн бар. Афәрин. Дусларым, атна көннәрен миңа санап күрсәтегез әле. Дүшәмбе, сишәмбе, чәршәмбе, пәнҗешәмбе, җомга, шимбә, якшәмбе. Дөрес, дусларым. Ял көннәренең исемнәрен әйтегез әле миңа кабаттан. Шимбә һәм якшәмбе. Әфәрин, дусларым. Дуслар, әйдәгез әле без сезнең белән дарулар төялгән корабльга утырабыз һәм дә инде юлыбызны башлыйбыз. Сез әзерме? Әйдәгез, киттек! Корабльга утырабыз. Йөр... Хәзер утрау. Әйдәгез, күрсәтегез. Ух, таулар. Дуслар, карагыз әле, без утрауга килеп җиттек. Анда инде бирем язылган. Әйдәгез әле укып алыйк әле, Зиннур. Дуслар, әйдәгез әле укыйк әле, әнә тегендә карагыз. Бу утрауда бер нәрсә дә үсми. Әгәр дә сез ел фасылларын әйтеп үтсәгез, монда инде яшелчәләр дә үсә башлар, һәм дә инде сез үзегезнең юлыгызны табырсыз. Дуслар, әйдәгез әле ел фасылларын әйтеп үтик әле. Җәй, кыш, яз, көз. Ай, афарин, бик тә дөрес. Яз, көз, кыш һәм дә инде җәй. Бу биремне без, дусларым, сезнең белән үтәдек. Хәзер безгә юл ачык. Балалар, даруларны авыру маймылларга бирик инде. Маймыллар безгә рәхмәт йөзеннән үзләренең яраткан ризыклары банан бүләк итәләр. Без бик озак сәяхәт иттек сезнең белән. Корабльгә утырып, бакчабызга кайтыйк инде. Тырыштыгыз, булдырдыгыз, балалар. Рәхмәт сезгә. Әфәрин, дусларым, сез бөтенегез дә бик сәләтле булып чыктыгыз. Катнашканыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Балалар, ә хәзер сезне ашханәдә витаминлы аш көтә. Шәп! Әйе, Сөләйман. Ә бүгенгә безнең тапшыруыбыз ахырына да якынлашты. Әссәламәгаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү. Сау-сәламәт булыгыз!